3 yaşında kişi hesaplanıyor. 3 yaşında kişilerin 53'ü bюджет сферасында, 11'i Орал қожалығында, 26'сы кіші ішмекарлықта, %12'si шаруа қожалықтарда işlейді. Жерлік территориясындағы жерлеріне Орал қожалығы һәм Вахит қожалығы эшкәртә. Жерлік 14 шаруа эшмәкәр, 4 крестьян фермер қожалығы тіркелген. КФХ Самигөлнең 90 фирма биналарын төзекләндереп, құс фабрикасын эшләтеп җибәрде. Birinci sınıfta 6 bala kirdi. Balalar бакчасында 30 bala тәрбияләнә. 2023 елларда федераль программа нигезендә Бойланбарау мәдәният йортында 58 миллион 100 мең сумлык капиталь ремонт булды. 2 миллион сумлык материаллар, кресло һәм сәхнә пәрдәләре алып куелды. Алдагы елда без үзара шагым программасы белән нәрсәләр эшләп киттек соң, шуны без видеоролик карап китәргә тәкъдим итәм сезгә. Алар действительно мошенниклар. Авета шулай ук, Авета шанычлы сайт түгел. Безнең Кукмара районында булды шундай әйбер, 25 трактор пыт-пыт дип әйтәбез инде, заказ әйтә 85 меңгә Т-25-не бер кеше бирминде. Саратовтан була ул, хәзер сезгә кайтып җитә трактор, и буның картасына акча җибәрә инде. Башта товарлар алмыйча, акчаны күчермәсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Балалар мәктәптән кайтканда, әти-әниләр, пожалуйста, үтенеп сорыйбыз, алга, артка светоотражающий элемент булырга тиеш. Смайликлар сатыла. Әгәр дә бияктан кайтабыз икән, бүтән кешенең сул ягында булса, сул ягында, и артка сумкада или курткада булса, без үзебезнең балаларны саклап калыр идек.